Яхшылык. Бүген без вәгазебезне яхшылык турында сөйләшергә багышлыйбыз. Бүген яхшылыкның урыны дөньяда нинди? Һәм кем аркасында шундый хәлгә без калдык? Бүгенге көндә яхшы булу, яхшылык кылган кешеләр алар сәер кешеләр кебек. Без яхшы булудан куркабыз. Ниндидер яхшы гамәл кылсак, без уйлыйбыз, Ничек инде ул? Без шундый әйбәт була алабызмыни дип. Без бит инде гади кешеләр. Без яхшы гамәл кыла алмыйбыз. Без кылабыз икән, аның артыннан берәр аны компенсировать итә торган, юкка чыгара торган гамәл дә кылып куябыз. Чөнки без үзебезне яхшы кеше, яхшы гамәлләр кыла торган кеше итеп кабул итә алмыйбыз. Чөнки җәмгыятьтә, гомумән, җир шарында диярлек, Яхшылык бүгенге көндә алда әйткәнчә сәер кебек күренә. Катгый, дорфа кешеләр алар безнең өчен ниндидер дәрәҗәле кешеләргә әйләнделәр бүгенге көндә. Алдау гадәти хәлгә әйләнде. Һәм инде начарлыкка начарлык белән җавап бирү ул гадәти хәл. Кызганычка каршы, яхшылыкка начарлык белән җавап бирү дә әйләнде гадәти хәлгә. Безнең динебездә бу сорауга нинди җавап бирелә Аллаһ Тәгалә тарафыннан? Аллаһ Тәгалә тарафыннан җавап бик гади һәм ул төп-төгәл киресенчә, кешеләр уйлауга караганда. Фуссиләт сүрәсе, 41 нче сүрә, 34 нче аять, ап-ачык рәвештә Бүтән берничек аңлап булмый торган рәвештә язылган кыска рәвештә, Әгъузу билләһи минәш-шәйтанир-раҗим. Вә лә тәстәвил хәсәнәтү вә ләс-сәййиә. Тигез түгел, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, начар, яхшы, яхшылык белән начарлык тигез түгел, ди Аллаһ Тәгалә. Бернинди шик калдырырлык рәвештә әйтелми. Шуңа күрә үзебезне залда бирергә тиеш түгел, бертигез түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә алга таба дәвам итә шушы аятта, ничек без аны тормышта кулланырга тиеш. Әйттек тә беттек кенә түгел, ул ниндидер теория түгел, Аллаһ Тәгаләнең туры әмере, тормышта без ничек яшәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә куша. Начарлыкны этәр, җавап кына бирү түгел, этәр яхшырагы белән. Яхшырак белән. Һәм шул вакытта кем белән сезнең арагызда дошманлык булган булса, ул кеше, ул кеше белән ара дус кеше белән ара кебек булыр дигән. Монда хикмәтләр бик күп, монда әйтелми, кем сезнең дошманыгыз дип. Гомумән, асылда бер кеше икенче кешегә дошман түгел. Кешегә кем генә дошман? Гадуввун мубин, ул инде Коръәндә шайтан. Шайтан кешенең ачык дошманы. Ә икенче кеше кешегә дошман түгел. Без үзебез генә араларыбызны дошманлыкка әйләндерә алабыз. Һәм араларны без әйләндерергә мөмкин дуслыкка да. Дошманлыкның киресе булганга, алар анысы безнең кулда. Һәм Аллаһ Тәгалә монда безгә биргән инструмент күрсәткән. Нәтиҗә ясарга, начарлыкка, начарлыкны без үтәргә тиеш яхшырагы белән. Безгә дорфа сүз әйткәннәр икән, без яхшысы белән җавап бирергә тиеш. Әгәр дә каядыр безне алдаганнар икән, без дөресе белән җавап бирергә тиеш. Ахмаклык икән, без шулай ук сабырлык кылырга тиеш. Бу Аллаһтан әмере һәм бу кеше өчен, әлбәттә, бу безнең өчен бик кыен бүгенге көндә. Һәм күп вакытта кеше җавап бирә ничек? Яхшылыкка да начарлык белән җавап бирә, начарлыкка начарлык белән җавап бирә. Һәм кеше аптырый, Ә ни өчен минем тормышым шундый кыен бара? Монда проблемалар, тегендә проблемалар. Кайда барсаң проблема. Аллаһның әмеренә туры килми, шуңа күрә проблема көннән-көн кешенең арта гына бара. Аллаһ болай әйтмәгән, начарлыкка начарлык белән җавап бирегез дип. Әлбәттә, бертигез җавап бирергә була, ләкин кызып киткәндә без беркайчан да бертигездән тота калмыйбыз, артып китә һәрвакытта да. Һәм моның кыен икәнлеген Аллаһ Тәгалә алдан ук кисәтеп куйган. Бу юл Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителә торган юл гына берәү генә. Ләкин бу юл кыен юл. Һәм 35 нче аятында Фуссиләт сүрәсенең Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Һәм бу сыйфат, начарлыкны яхшылык белән этәрү, бу сыйфат бирелгән кемнәргә генә? Беркемгә дә бирелмәгән, сабырлардан кала. Сабырлардан кала беркемгә дә бирелмәгән һәм бирелмәгән беркемнәргә дә, кемнәрдән кала? Кемнәрнең өлеше, нигъмәте зур. Әйтелмәгән ахирәттә генә дә, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Әгәр дә менә шуны кеше булдыра ала икән, сабыр булып әйтә икән, Аңарга Аллаһтан нигъмәте бик зур була. Бу дөньяда һәм ахирәттә дә бик зур була. Һәм мисал итеп китерәсе килә тормышта булган хәлне, чөнки мин сөйләргә мөмкин күп итеп сезгә притча дигән уйлап чыгарган хикәяләрне дә, сез еласын өчен. Ләкин тормышта булганы минем өчен якынрак. Мин бу бәләкәй чакта ук булган хәл, һәм шуннан вакыт ул минем һәрвакыт күңелдә кереп калган, чөнки бу гадәти булмаган хәл иде, бөтен кешене аптыраткан хәл. Безнең бар иде инде әтиемнең абыйсы, ул инде сугышта катнашып, Бөек Ватан сугышына катнашып, ветеран булып кайткан кеше. Орденнары бар, гаиләсе дә бар, сөйләргә дә оста. Чирләгәч, аны җибәрделәр Казанга, Республиканский больницага. Авылдан килгән кешене анда караучы да юк. Ветеранмы түгелме, анда инде ул вакытта без уйлыйбыз бит нәрсә әйбәт булган дип. Караучы юк. Нинди кеше булса да. Якын да килмиләр, килеп тә карамыйлар. Алда әйткәнчә, гәүдәсе бар, характеры бар, сөйли белә. Бөтен кеше көтә инде, ул хат яза, карамыйлар. Телефоннан шалтырый. Бөтен кеше көтә, бу халат, бу хазиналарны пыр туздырып кайта анда. Бөтенесен пыр туздырып кайта. Ләкин Аллаһның хикмәте белән ул нәрсә эшли? Ул чакырып ала, ул вакытта ул Татарстанның иң зур газеталар республикада безнең. Һәм аларга интервью бирә. Һәм ул әйтә, бик әйбәт больница ди. Врачлар бик оста. Бу больницада врачлар иң оста врачлар ди. Шул кадәр әйбәт карыйлар мине ди. Медсестралар йөгереп йөриләр, карыйлар. Вакытында укол ясыйлар, вакытында дару бирәләр. Һәрвакыт елмаеп торалар. Һәм үтереп мактый. Һәм без күрәбез, бу нәтиҗәсе нинди була аның. Аны шушыннан соң өенә кайтканга кадәр кулында күтәреп йөриләр. Кулында күтәреп йөриләр. Уйларга була, бу хәйләкәр кеше булган дип. Хәйләкәрлек монда ярдәм итмәс ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә хәйләкәрләрне яратмый. Хәйләкәрләр яратмый, чөнки хәйләкәр кеше ул Аллаһтан алдый. Алдарга тырыша, хәйләкәрлеге белән ниндидер бер эшне эшләп, икенче төрле итеп күрсәтү хәйләкәрлек. Ул дингә туры килми, Аллаһ Тәгалә хәйләкәрләрне яратмый. Чөнки бу очракта хәйләкәр ул, ул чын күңелдән аларны мактый. Чын күңелдән. Аңа начарлык эшләсәләр дә, чын күңелдән, чын күңелдән булмаса кеше ышанмый бит. Чын күңелдән эш мактый. Әле булмаган әйберне бар дип мактый. Һәм Аллаһ Тәгалә Үзенең чиксез кодрәте белән аны барлыкка китерә, аларның күңелләре йомшара, алар аңлыйлар үзләренең начар мөнәсәбәттә булганнарын кешеләргә карата, аның яхшы мөнәсәбәтенә карап, бүтән кешеләрнең дә күңелләре эри, күңелләре йомшара һәм җәмгыятьтә бер генә өлешендә булса да, безнең була дингә туры килә торган тормышка әйләнә. Һәм без инде иң күркәм Менә бу аятьнең тормышка ашыру күркәмен без күрәбез, әлбәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең тормышында. Аңарганчы күршеле, күршеләр, күршесе начар мөнәсәбәттә булса да, ул аның хәлләрен белеп торганын, аны кайгыртып торганын. Аңарга фәкать, бәлки, ул начарлык эшләсә дә. Һәм без беләбез, аның мисаллары бик күп. Берничәсен генә китереп килә, аның бар шундый бер вакыйгасы, истә калырга тиеш һәр кешедә инде ул инде бара Таиф шәһәренә, бер яктан ярдәм итеп, икенче яктан дәгъват кылып. Ул үзенә ярдәм була, дәгъват кылып, дингә килеп, аның яклы кешеләр барлыкка килсә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә дә ярдәм, ә ул кешеләргә нинди ярдәм була? Алар иманга килсәләр, Аллаһ Аллаһ каршысында аларның дәрәҗәләре арта, урыннары оҗмахта булырга мөмкин, аларга да ярдәм. Ләкин без беләбез, Таиф, Таиф халкы пәйгамбәребезне ул вакытта саллаллаһу алейһи вәсәлләмне кабул итми. Әзер булмыйлар. Һәм ташлар атып куып җибәрделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу вакытта нәрсә эшли? Ул аларга сорамый Аллаһ Тәгаләдән аларны юк итүне. Аңарга да кыен, ул да бит кеше. Кешенең һәр кешенең ачуы килә. Аңарга караган карата бик зур кыенлыклар булды. Ул чын күңелдән бара, Аллаһ Тәгалә юлына чакырырга, ә аны таш атып куып җибәрделәр. Ләкин ул сорый Аллаһ Тәгаләдән аларга Аллаһ Тәгаләнең иң зур нигъмәтен бирүен, иман бирүне сорый. Һәм без беләбез, Пәйгамбәребез бу очракта, алдагы очракта һәм башка очракларда шушындый гамәлләр кылу аркасында ислам дин ничек киң тарала. Таиф шәһәрендәге халыкларның да күпләрендәге калебләре эри, Аллаһ Тәгалә якыная. Һәм дөньяда күп кенә илләрдә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең менә бу тормыш рәвешен күреп һәм калган сәхабәләр тормыш рәвешләрен күреп, халыклар күрәләр. Ислам дине. нинди күркәм җәмгыятькә алып бара кешелек дөньясын. Шуңа күрә безгә шушы мисалларга игътибар итеп, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, шушы, ким дигәндә, бүген караган ике аятка туры китереп тормышыбызны оештырырга һәм бик мөһим, җәмгыятьтә шундый кешеләрнең булуы. Бәлки һәр кеше дә андый булмас, ләкин җәмгыятьтә күпмедер кеше нинди генә кыен хәлләрдә булса да сабырлык кылалар, кызып китмиләр, начарлыкка начарлык белән җавап бирмиләр. Начарлыкка яхшылык белән җавап бирә торган кешеләр күпмедер булса, алар җәмгыятьнең терәге була һәм җәмгыятьтә безнең тынычлык булачак һәм алга китеш булачак. Аллаһтан рәхмәт белән. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә мондый яшәү рәвешен Хуплый. Мондый яшәгән кешеләргә юлларны ача. Мондый җәмгыятькә юлларны ача Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә без Аллаһтан сорарга кирәк сабырлык. Шушы аятка туры килеп безгә тормышыбызны, тормыш юлын үтәргә.